Түбән Камада полиция хезмәткәрләре бер әбинең йөрәгенә массаж ясап, үлемнән саклап калганнар. Өлкән яшьтәге ханым шәһәрдәге дежур бүлекчәләренең берсендә аңын югалтып егылган. Әмма хезмәткәрләр югалып калмый һәм кичекмәстән ярдәмгә килә. Бүген әбинең улы аларга олы рәхмәтен җиткерде. Адашкан әби ярдәм сорап дежур бүлекчәгә кергән һәм күптә үтми хуштан язып егыла. Аңга китерергә тырышулар нәтиҗә бирми, йөрәк тибеше дә сизелмәгән. Ашыгыч ярдәм килгәне көтеп торыр вакыт түгел. Александр Марков авыруның йөрәгенә туры булмаган массаж ясарга карар кыла. Как учили нас оказать медицинскую помощь. Ничек ярдәм күрсәтергә кирәклеген тиз искә төшердем. Пульсы юк иде, тиз арада әби аңына килде. Хезмәттәшенә Илнур Хәйретдинов та булыша. Мондый очрак беренчесе генә түгел икән. Лет 7 назад тоже так же. Берсендә шулай янгын вакытында әби белән бабайны уттан чыгарган идек. Әбине хушка китерәләр. Ашыгыч ярдәм килгәнче ул инде рәтләнгән була. Хукук сакчылары вакытында булышмаса, вакыйганың күңелсез тәмамлануы да мөмкин иде ди табиблар. Әбинең якыннарының исә рәхмәттән башка сүзе юк. Әби хастаханәгә барудан баш тарта. Табиблар аның сәламәтлегенә куркыныч янамавын раслый. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа гасыр каналы.